Көп катлы йортларның подъездларында калдырылучы велосипед коляскалар хәзер еш күзәтелә. Зәй эш кешеләр бүлеге аларны урлау очраклары булуы турында хәбәр итә. Соңгы арада гына да шәһәрдә шундый 3 очрак теркәлгән. Мондый күңелсез хәлләргә тарымас өчен зәйлеләрнең сезонлы урлауларга игътибарлы булулары сорала. Бу урлаулар йорт подъездларында булган. Анализ күрсәткәнчә, җинаят кылучылар каран гамәлләрен төнлә дә көндез кыла. Велосипедларның коляскаларны урамда караусыз калдырмагыз, подъездда сакламаска киңәш итәбез. Подъездга велосипедны махсус трос белән бәйләп куйган очракта да аны кисеп урлап китү ихтималы зур. Шуңа күрә кыйммәтле мондый әйберләрне күз уңыннан ышкындырмау, аларны фатирларга кертергә иренмәү бик мөһим. Каракларга йорт подъездларына һәм блокларга керү берни тормый. Урлау очраклары булганда хокук сакчыларына мөрәҗәгать итегез, ди полиция майоры Илмир Хәйретдинов.